MTV. Selam, molaylar ham qizlar ham sizning әтти әниләрегез. Yoz, xiyallar, яңалыклар шыры. Әлеге фасылның тагын бер атнасы артта. Димәк, узган җиде көннең музыкаль нәтиҗәләрен чыгарырга вакыт. Әлеге эшне мин Айваз Сагыров гадәттәгечә җырчыларның соңгы яңалыкларын җиткереп, урыны белән аз-маз гына шимиткәләп башкарырмын. Сез атнаның популяр җырларын бер бәйләмгә җыйган музыкаль кайма хит парадын карыйсыз. Без башлыйбыз. Хит-парадны клип премьера белән башлап җибәрик. Илнар Собирҗанов исемле егетнең "Яннарыңа киләм" дип җырлап йөргәнен ишеткәнегез булгандыр. Бүгенге көндә ул яңа җырлар әзерләү белән мәшгуль. Ә шәхси тормыш яңалыгына килгәндә, Илнар бабасыннан калган Урал мотоциклын реставрацияләү белән мәшгуль. Булганнан бар да була. Әнә клип тә төшереп куйган. Әлеге дә баягы "Яннарыңа киләм" җырына төшерелгән клип сезнең экраннарда. Зилә Файзовна, хәерле көннәр. Бүген булган барлык җыелышларны иртәгә күчерик әле. Дөресен генә әйткәндә, ардым, туйдым, ял итәсем килә. Ярый, сөйләштек, сау булыгыз. Сәлам, дустым. О, сәлам. Берәр көнгә машиналарны алыштырып торыйк әле. Эй! Әйдәсең? Сөйләштек алай булган. Карим да мин, hiç duyula alamıym, bitlerinden übesim kiler. Canım tenim bilen, aynar kışağımda, barısını tıyasam kiler. Yanlarına kiler, kollarından übem, yüzlerinden nazılıyım süyer. Yaratam seni gene diye. Nikaş, vakit yok. Davay. Bulsun yanlarımda, her şakışağımda, birge bululuz bəxir. Bir qarashdan anlap, yaratıp hem saqlap, birge menik ol bizning təxir. Yanlarına kilem, kollarından üvem, yüzlerinden nazılıyım süyem. Gözlerine qarab, kirfiklerin nazlap, yaratam seni gene diyem. Yanlarına kilem, kollarından üvem, yüzlerinden nazılıyım süyem. Gözlerine qarab, kirfiklerin sanap, yaratam seni gene diyem. Sayın bana şu tamam tekte sen unutasın, sen bana sen unutasın, boldu. Sen nereye gelip jıyım zülbütünü sıvarttın? Yok indi, yok, olmağaç, bulmayın. Ana balandı qara, bir sözüm qalmadı indi. Hey, muzika qo'yam men sizga. Hayda, qo'yadi muzika. Yanlarına kilem, kollarından üvem, yüzlerinden nazılıyım süyem. Gözlerine qarab, kirfiklerin sanap, yaratam seni gene diyem. Yanlarına kilem, kollarından üvem, yüzlerinden nazılıyım süyem. Gözlerine qarab, kirfiklerin sanap, yaratam seni gene diyem. Gözlerine qarab, kirfiklerin sanap, yaratam seni gene diyem. Yaratam seni gene diyem.
14-нче баскыч иясе Илмира Сулейманова бу арада актив хәрәкәттә. Күптән түгел генә аның рәттән берничә җыры дөнья күрде. Шулай ук җырчы Башкортстанда 2 атналык гастрольдә дә булып кайтты. Яз айларында ул өр-яңа җырына "Сине яратканны ташлама" дигән музыкаль композициясенә клип төшерергә җыена икән. Бәлки ул клипны киләчәктә биредә музыкаль каймак хит парадында күрә дә алырбыз. Ә бу атнада "Әллә син, әллә мин" дип аталган җыры 14-нче урында. Ят шикелле кочаклап якыннан белмим битеңне йөрәктән айырасы булгач көзге яңгыр юа исмеңне әллә син әллә мин әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан Ашы күзләрнең дә җилләре тынмады Безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады Күптән инде хәзер болытлар таралды Безнең йөрәкләр яралы Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан Эче язмыш безне айырасы булгач нигә соң нигә без кавышкан нигә соң нигә без кавышкан Алга таба атлап 13-нче баскычка тукталабыз. Биредә безне энергиясе ташып торучы, мөгаен бу атнадагы хит парадның иң яшь җырчысы Хәмдүнә Тимергалиева каршы алыр. Әлеге җырчы күп кенә уй ниятләр белән янып йөри. Тамашачы ишетмәгән һәм әлбәттә инде әле яраткан җырларын башкару өчен шушы айларда ул атна 10 көнлек гастрольгә чыгып керергә җыена. Блогер булгач тик ятып булмый. Хәмдүнюша яңа идеялар өстендә эшли. Шулай ук Стоп Хәмдүнә проектында дәвам итәчәк. Мин булганда фонограммага урын юк дип кисәтә Хәмдүнә Тимергалиева. Афәрин, уңышлар сезгә. Хәзер исә җырга тукталыйк. Парлы ялгыз җыры белән Хәмдүнә Тимергалиева бу атнада 13-нче.
Балаларға дүния егін тарту Yalnız yaşau түгел бик жеңіл Барлы болып ғұмры бойы ялғыз Yaşaушылар жерде аз түгел Алтын балда кею бәғіт Сені алар кеші болмаса Құдай yazған yazмышларны аңла Сенің үшін яшай алмаса Барлы болып Жалғызым болғаншы Жалғыз болып өзі бәқітті Менің жанны оғлар достарым бар Сіздің білән менің бәқітті Барлы болып Жалғызым болғаншы Жалғыз болып өзі бәқітті Менің жанны оғлар достарым бар Сіздің білән мен бит бәқітті Музыкаль Кайма хит парадының 12-нче баскычы. Биредә безне Рөстәм һәм Лейла Галиевлар каршы ала. Галиевлар һаман да гастрольләрен дәвам итә. Әмма апрель урталарында туктап торачаклар икән. Ял итер өчен кая да булса диңгезгә барып кайтырга планлаштыралар. Галиевларны шунысы борчый. Концертлар белән Татарстанга килеп чыксалар, аларны ничек каршы алырлар икән? Гомумән, аларны көтәләрме? Көтсәгез, бу хакта үзләренә социаль челтәрләрендә язып җибәрә аласыз. Ә без аларга 12-нче санны тапшырыйк. Кояшым син клипларына күз салыйк. Кояш бүген бирәк иртә чыкты, күңел халәтемне ирекәләп. Син кайларда, кайсы тарафларда назланасы килә бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә сөрелеп сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, хисләремдә сиңа йөгердем. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Сез музыкаль Кайма хит парадын карыйсыз. Без 11-нче баскычка туктап, Иркәне җырлатып алыйк. Әлеге җырчының яңалыклары мулдан һәм яз айларына планнары да бик күп. Беренчедән дөнья күрәсе 3 җыры һәм 2 клипы бар. Икенчедән ире Артур командировкадан кайтып төшәчәк икән. Апрель аенда булачак туган көнен уздыруга Иркә дуслык күпере дип аталучы концерт программасы белән гастрольләргә чыгарга җыена. Иң мөһиме, моннан соң аның тормыш иптәше Гел янында булачак. Чөнки бүтән бер кайчан да командировкаларга китмәячәк. Җырчының планнары моның белән генә тәмамланмый. Калганнары турында үз вакыты белән ишетеп, күреп белерсез. Ә без Иркәгә уңышлар теләп, икебезгә бер композициясын куеп җибәрик һәм 11-нче номерны тапшырыйк. İkimizge bir yana uzamaz, ikimizge bir uzar yolamaz. Manzıy bəxtlər bizdeginədir. İkimizge bir yana uzamaz, ikimizge bir uzar yolamaz. Manzıy bəxtlər
бер яна утыбыз кайнары җитәр гомер буена сине күргәнче мин әле бердә яшәмәгәндә сыман тоелар икебезгә бер яна утыбыз икебезгә бер узар юлыбыз мондый бәхетләр бездә генәдер икебезгә бер яна утыбыз икебезгә бер узар юлыбыз мондый бәхетләр бездә генәдер икебезгә бер Muzikal Qaymaq hit paradını devam edib birinci onluqni başlayıq. Söz Moskva yigitləri Ayrat Safin həm DJ Radikka tapşırılar. Әлеге җырчыларның konsert turları turunda işitmәгән кеше сирәктер. Хәзер алар Башкортстан якларында кыздыра. Март азагында Яршаллы һәм апрель башында Казанда да булачакбыз дип вәгъдә итә алар. Бәлки әле башка районнарга да сугылырлар. Монысы якын арада хәл ителәчәк. Шуңа күрә аларны үз төбәгегездә күрергә телисез икән, аларны якынча күпме кеше көтә. Ничә егет, ничә кыз, әби, бабай, әлеге статистиканы озакка сузмыйча үзләренә юллагыз. Бәлки бәхет елмаер. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр кырылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкене дөрә, әше сүзләре. Үсмәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Тәкъдир биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Тәкъдир биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Үземгә барам. Цыккан идем. Бер чибәркә сезләргә. Мәхәббәтнең шәшәгатуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Тәкъдир биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Татарча солянка Яшел үзәндә. Айгөл Рахимова, Илдар Ахматов, Эльмира Нагыймова, Ландыш Нигъматҗанова, Рамил Галимҗанов, Ришат Фазли Ахматов, Эльмира Сөләйманова, Рамил Закиров, Салават Гүзәлем, Динә һәм Рафаэль Латыйповлар. 13 апрель Горький исемендәге Мәдәният сарае. Зур шәһәрнең зур залында зур концерт. Грандиоз сезон ябылышы. Эльмира Нагыймова, Иркә Ландыш, Ришат Фазли Ахматов, Эльмира Сөләйманова, Артур Марат, Мөнир Рахмаев, Илназ Бах, Зөфәр Билалов, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, Гүзәл Әхмәтова, Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Хәйретдинов, Гөлназ Сәфәрова, мин Айрат Ильясов һәм тагын бик күп танылган артистлар. Яраткан җырчыларыгыз белән фотосессия, автограф сессия. 19 апрель, Unix 297-43-77. 2018 елның 21 апреле Татар музыкаль телеканалы TNTV премиясы. 3-нче биеклек Пирамида. Билетлар kassir.ru сайтында. Шаярабызмы? Көләбезме? Җырлыйбызмы? Зур концерт! Рамил Шарапов, Иптәш Байрамов, Рөстәм Закиров, Ландыш Нигъматҗанова, Шамкай, Раил Садриев, Алмаз Мирзаянов, Илназ Минвалиев, Эльмира Нагыймова, Салават Гүзәлен, Алсу Фаракшина, Илназ Бах, Камал театр артистлары һәм башкалар. 12 апрель Филармония 297-43-77.
Концертның генераль спонсоры Зенит банк группасына кіруші Дивон кредит акционерлық банкы. Заманша формат, грандиоз шоу, уйланылған образлар, тәсирлі тамаша һәм эстраданың бүтін қаймағы. Сүз татар музыкаль телеканалы TMTV 2018 премиясы турында бара. 100-ден артық номинант, 40-тан артық лауреат, жеңүчеләр исемлегендә бары хит-парад лидерлары. Шын мәгънәсендә тамашачы мәхәббәтен яулаған иң популяр йолдызлар гына. Барлык интрига 21 апрель көнне Пирамидада ачылачак. Без хит-парадыбызның чираттагы резидентын игълан итик. Син янымда булганда клибы белән Айгөл Рәхимова. Музыкаль кайма хит-парадының экватор сызыгын белгиләп 8-нче позицияга чәчкә урнаша. Нигә клибы белән популярлар рәтендә урын алучы җырчы тиздән сезнең каршыгызга тагы да нәфисләнеп, тагы да шибәрләнеп чыгарга җыена. Шуңа да аны фитнес-клубларда очрата калсагыз, сүземнең хаклыгына тагы бер кат ышанырсыз. Шулай ук чәчкә 2 сәхнә костюмы әзерләп ята. Аларны инде җырчының чыгышларында күрергә мөмкин булачак. Ә хәзер бары бер нәрсә күрәчәкбез. Аның клибын. Яна хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, üzülгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөйүрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Ап-ак карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрең матур, хисләрең ялган, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Музыкаль кайма хит-парады дәвам итә. 7-нче позицияда чыгыш ясаучы Илдар Әхмәтов әлегә артык зур планнар белән янмый. Эшләргә эш бар, эшләнгән өчен хезмәт хакы бар, өйдәгеләр сау-сәламәт, иң мөһиме шунысы диял. Эстрада җыр өлкәсенә килгәндә, бәлки киләсе айларда Әхмәтов берәр яңа җырын тәкъдим итеп куяр әле. Ул бит шундый, дәшми йөри дә, көтмәгәндә яңа җырын җырлап та җибәрә.
Бу біраз соңырақ, әліге барымызға да яхшы таныш булган «Синең өчен барысына да әзер» дигәнен кабызып, җырчыны 7нче позицияга урнаштырып куйык. Taşı janda menip giden biye gurlerge ömür boyu seni yaratırga söz biremin şaşıp siyerge parlap barip ömür yılgasında yüzgeni kibik bul ikimeden mehabetten yakıt taşıp dursun ömür kızı bizge gitse de Iş, iş 6-нчы позиция хуҗасы Илмира Нагыймованың соңгы арада маршруты шундыйрак. Хәер, эшләмәгән кеше юктыр. Җырчыга килгәндә, алар һаман да үзләренең концерт турлары белән мәш килә. Яз айларында ире Руслан Кәраметдинов белән дуэт яздырырга да ниятләп тора. Шулай ук бер җырга клип та төшерәчәкләр икән. Тик бу җырга түгел, чөнки 6-нчы урындагы әткәемнең бәләкәй кызы җырына клип инде бар. Һәм без аны хәзер үк тамаша кылырбыз. Bala şağım yıllar ağımında Jiller kibik sizinimi uzadı Senin yanda min xomanda sabay Etkeyim senin belekey kızım Özünde sabıy көңілі бит Шешілеріңе шолар кірсәден Балам дейіп татылы күшітен әшің Юртәсің мі қоман кісіңді Бала шағым yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzadı Senin yanda min xomanda sabıy Etkeyim senin belekey kızım Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлеген Дамир Зиннатуллин ачып җибәрә. Дамирның әллә ни яңалыгы юк. Ә менә имтиханнарын тапшырса, егет җиңел сулап куяр иде. Зиннатуллин күптән түгел әллә кайчанғы хыялын тормышка ашырган. Туган авылына кайтып, концертта куеп килгән. Барысы да үз авылын кешеләре булса да, эштән ниндидер курку катыш дулкынлану бар иде дип сөйли ул. Әмма алкышлый башлагач, барысы да юкка чыккан. Дамир хит парадларда күптән катнаша. Шуңа күрә монда каушап тормас дип уйлыйм. Сүнгән хисләр синең янда кабына Онытылган мәхәббәткә табына Серле күзләреңә сөеп карыйм да Сөям сине сөйгән саен тагында Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыял
Biroq agar biz yanadan dunyoga olib ketsa yozmish turli yoqlarga izlab topib seni minglar yonundan oshiq bo'lur edim balki tog'inda sog'inam tog'inda sen hatta yonimda bo'lsang-da zo'r umid berding xiyolimni so'nigan chog'inda sog'inam tog'inda sen hatta yonimda bo'lsang-da. Siz әледә музыкаль каймак хит парадын карыйсыз һәм әледә экраннар каршында Айваз Садыров. Без 4нче позицияга килеп җитеп, Ришат Фазлыахмәтовны җырлатып алыйк. Ришат гадәттәгечә концертлар куеп, җырлар иҗат иткәләп йөри. Бар яңалыгы да иҗат өлкәсе буенча. Җырларын тиздән ишетербез дә. Һәр хәлдә җырчы шулай гарантияле. Бу атнада ул аздан гына беренче өчлеккә эләкми кала. 4нче позицияда әйләнә дөнья дип җырлап бирер ул. Yarada küldür ada Yılatıp da ölgüre Eylene dünya eylene Bizni de eğlendire Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlendiripleri salmasın Falğanına tüzerlik Başkaylar iyiligende de Eller kalsın güllerlik Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Хит парадның беренче ишлегенә старт бирү вазифасы Рамил Галимҗановка бирелә. Рамил дә үзенең фанатикасын баету нияте белән янып йөри. Яңа җырлар өстендә бер шәп клип төшереп куйсак, начар булмас иде ди ул. Планнары аның белән генә бетми. Тик алары турында җырчы ачылып сөйләргә теләми әле. Кешегә сөйләгәч нинди план булсын дип көлә. Менә шулай итеп, әлеге партизан дәшмичә генә түзеп йөри. Түзмичә дә булмый. Беренчедән шыңга ашмау бар дип курка, икенчедән җыры да шулай атала бит. Ялгышлар була, юллар гел барма, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан музам, юлларда тузан, сыкрап елый йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Ярак аралар, һәрбер яралар, түзәлмәс бит яшәргелалар. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак
Музыкаль кайма хит парадының көмеш позициясы бу атнада Ризат һәм Зинера Рамазановларныкы. Әлеге дуэт тырышып 31 мартта узачак, Казанда узачак концертларына әзерләнә. Рамазановлар шулай ук Казан тамашачысы каршында чыгыш ясауны бердәм дәүләт имтиханын бирүгә тиңләүче җырчылар исемлегендә. Ә менә тамашачының, тыңлаучының концертыгызга һичшиксез киләбез, сез булдырасыз дип канал андырып җибәрүе бөтен куркуны юкка чыгара дыялар. Хәтта күптән түгел Зинирә иптәш кызына хәл белергә барган җиреннән подъезд төбендә моны бер апаң танып алып, өенә чәй ишергә алып кирип, фотоларга төшеп җырчы хәтта ярты сәгатькә соңга калган. Нигенә булмасын, барыбер рәхмәт ди Рамазановлар. Шулай рәхмәт укый, бүген безгә хит парадның 2нче баскычына басып, бер пәп итеп үпкәннән дип җырлап бирерләр алар. Тәмле шәй һәм кыйммакытан бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәтите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәтите үпкәннән. Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең, вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәтите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәтите үпкәннән. Ниһаять беренче позицияга да килеп җиттек. Алдыбызда абсолют лидер. Рамил Амиддинов исемле әлеге егетнең төрле спектакльләрдә катнашып, үзен башка амплуада уңышлы гына күрсәтүе хакында күпләрнең ишеткәне булгандыр. Амиддинов бу көннәрдә бер җитди спектакльдә төп рольләрнең берсен башкарган. Сүз Үзәир Гажибәковның Аршин мал алган дип аталучы Азәрбайҗан комедиясе турында бара. Әнигә катнашмаска теләге бар, таланты бар һәм сакалмайыгы да бар. Шулай ук Рамил яз айларында яңа җырлар да планлаштыра. Җыр һаман да шул шәрык стилендә булырмы? Курашчы малай анысын әйтергә теләми. Ишетербез әле. Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың, айда көндез югалып төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа, нурларыңа үрелсәң, ник качасың болытка. Дигәнсең белмисәң дә, мин яшьләрдән түгелмен, барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә. Ай җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай җаным, җаным, җаным үземә бу син үземә. Җырлыйбыз, алкышлар! Ой нурлары сихерле, санаусыз серләре, ятмасыңа эләксәм, хай кытылу икеле. Көтәм синең язмәңдә, йөрәгем сибеп тибә. Чыгая балыклардан нур сибеп бар җиргә дә. Җитәҗәкләрдә җигәмдә, мәдәр бәбел күкләргә, бар бер үземне кәйтем көткенә кулар. Ай җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. 15 позиция буйлап йөреп чыктык. Җырчыларны композицияләр белән бергә киштәләргә тездек.
Бу атнаның нәтиҗәләре менә шундый. Төгәл җиде көннән исемлекнең күпмегә үзгәргәнен белерсез. Әлегә саубуллашып торыйк. Сезнең белән мин Айваз Садыров идем. Пока.